26 апреля, к которому мы все так долго и трепетно готовились, случилось. Юбилей Тукая заставил нас вновь и вновь возвращаться к шедеврам классика татарской литературы, к изучению его наследия, к поиску нового понимания его творчества, которое, как оказалось, одинаково близко и актуально для всех поколений, что жили и живут уже после земной эпохи Тукая. Мы тоже много в наших программах говорили о разных аспектах темы Тукая, и сегодня хотим воздать должное классику его же стихами. Самыми, наверное, известными всем. Известными и любимыми с детства. Помню, как основатель музея Горького в Казани Мария Николаевна Елизарова, с которой мы дружили, мне маленькому подарила ярко иллюстрированную сказку «Шурале». Книжка сразу оказалась в числе настолько любимых и часто перелистываемых и перечитанных, что Марии Николаевне вскоре пришлось подарить мне тукаевского «Шурале» еще раз. Сегодня актеры нескольких казанских театров на русском и татарском языке прочтут в сокращенном виде для нас удивительно добрую сказку о мифическом «Шурале». Столь добрую, что мы через нее полюбили и Батыра, и Крылай, и даже иной раз очень грустили за судьбу лесного чудища, попутно открывая для себя удивительный мир татарской литературы. Хозгна собрители и хорием, хазир язам. Уйласам оулымны гақылымнан да мин хазир язам. Бик матур бір ойлы киште, бу оулының бір жегет, киткен урманға утынға ялғызы бір от жегіп. Тиз барып жеткен жігіт ішке тұтынған барға шоқ, кесе башлаған ұтынны балта білән тұқ та тұқ. Ұтыры, елт-елт келедір ішке батқан көздері. Қытышар көрсен әгер, түнлі түгіл күндізлері. Яп яланғаш, нәп нәзік, ләкін кіші түсілі өзі. Орта бармақ бойлығы бар маңлайын дәмігізі. Кәкірі түгілдір мұның бармақлары, бик түп түзін, тик келішсіз. Һәр бере дә ярты аршыннан узым. Бик озак торгач карашып, күзне күзгә ныптырап, эндәшә батыр утынчы. Сиңа миннән ни кирәк? Бер дә шикләнмә, җегет син. Мин карак угры түгел. Юлда кисмимен, шулай да мин бик үк тугры түгел. Гадәтем ялгыз кешеләрне кытыклап үтерәм. Мин әле күргәч сине шатлыгымнан үкерәм. Тик кытыкларга яралгандыр минем бармакларым. Булгал идер күлдереп, әдәм үтергән шакларым. Кил әле, син дә бераз бармакларыңны селкет. И ер җегет, килче, икәү уйныйк бераз, кети-кети. Яхшы. Яхшы сүз дә юктыр. Мин карышмый уйныймын. Тик сине шартыма күнмәссең диеп мин уйлыймын. Нәрсә шартын? Сөйлә, и адам шиккенем. Тиз-тиз үк уйныйкчы зинһар, нәрсә кушсаң да күнәм. Сөйлимен шартымны сиңа. Яхшы тыңлап тор. Әнә, шунда бар иш бик озын һәм бик юан бер бүрәнә. Мин дә кеш ярдәм бирмен әйдә, иптәш кузгалыйк, шул агачны бергә-бергә ошбу арбага сал. Бүрәнәнең бер очында бар барып эчелгән ярыгы. Шул җиреннән нык кына син тотый, урман сарыгы. Ишеге, һич юк икән мәрхәмәт хиссең синең. Әйтче зинһар, мәрхәмәтсез, кем син? Исемең кем синең? Әйтсәм әйтим, син белеп кал, шын атым Балтыр минем. Бу җегет абзаң булыр бу, бик белеп тор, син энем.